Бітер булып куйыкканда, булып басса якын тирәне, татар иле шул чак өметләнеп, илһам җырын тыңлап кинәнде. Кайберәүләр байгамылар иде, илһам кебек уллар очраса. Безнең йөрәкләргә күпер салды, рухи күпер, шыр һәм җыр паша. Ул моңнарны барыр юлыбызга, олы максатларга иш итте. Җырлардан ата-бабаларның изге васиятен ишеттек. Пәйгамбәр күп затлы урын алды, милләтемнең йөрәк түрендә. Дуга итеп күңелләргә биклик, моңы белән илһам сызылды. Илһам абый, син бит татар җырын, тиңсез биеклеккә күтәрдең. Шул байлыкны безгә мирас итеп, мәңгелеккә үзең юнәлдең. Сарманныкы диеп мактадылар, тыныч йокла, бөек якташым. Бәгыре сызып бәхилләште халкым, озаткандай сәйләш якташым. Җырлар эзлим бүген дөнья буйлап, тынгы тапмыйм иртә кич таңда. Зарлы күңел ятим бала сыман, әйләнә дә кайта илһамга. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар! Хәерле кич, җыр моң сөюче дуслар. Җырның иң асылыгына бүгенгедән киләчәккә яткәр булып барып җитә ала диләр. Рәшит Вахапов исемендәге Халыкара татар җыры фестиваленең «Китмә сандугач» дип аталган махсус программасы бөек җырчыбыз Илһам Шакиров яткәренә багышлана. Без бүген Россия Федерациясендәге тулы вәкаләтле вәкиллеге исеменнән Илһам Шакиров иҗатына тирән хөрмәт билгесе буларак бүләк ителә. истәлекләр. Рәшит Вахапов исемендәге Халыкара татар җыры фестивале лауреаты Гөлсерин Абдуллина. Üstlerden de
Алда сәхнәгә чыгачак җырчы да шушы фестивальнең лаеклы катнашучысы, лауреаты. Димәк, Илһам агадан хәер фатиха алган яшьләрнең берсе. Сәхнәдә Артур Шыгаепов. Ya
rahmetli şapkalar gülse. Meşhur şaşımızın başqarım ustalığın, repertuar toplauda talabchanlik sifatlарын, o'z ijodlarida ulgu etib olgan Tataristonning xalq artisti Zufar Bilal.
Қазақстанның халқы сәлемдерін Билалов. Arazi verilir sizlere. Bir ormanı bişke bileyim. Hayır.
Müessesesi dünyası birleştirildiği Kozan Morabalık Oyun Kuralları Orkestra. Tataristan Respublikası Devlet Kamera Yetekçisi Tataristan Halkları Sanat Şirketi Milevşler Tamimdarova. А, ясно. Спасибо. Жігітлер Iya. Ой, татарлар келген үшін концертқа береді. Кім Татарстаннан сен кісіні жіберді? Татарстаннан келген. Татарстаннан независимый. Русларда. Şey yapasın айтасың. Әлі қызметилеріне баса 5-ші ойына. Татарстанда Әлі әрәқатына ғада көбеклерден нашыға. Көбеклерден нашыға.
Serta Direksi Tatарstан Halkara Sakaşçı sevgili Şerat Arayınlarova. Şöyle muhterem cemaat, Reşit Vahapov ismidagi Xalqaro Tatar jiri festivalining Kitma Sandoqash deb atalgan maxsus programmasi davom etadi. U buyuk jirchimiz Ilhom Shokirovga bag'ishlanadi. Proyektni Tatariston Respublikasi Prezidenti yordami bilan Tatariston Respublikasi Madaniyat ministrligi ham Reşit Vahapov ismidagi Tatar madaniyati fondi amalga qo'ydi. Bugungi programmada general professor Rifat Fattatov ham bosh rejissor Radik Barinch yetakchiligida 100 ga yaqin artist xizmatkor qatnashadi. Shu hisobdan biz Qozog'iston Yolg'iz radio kompaniyasi olib borishlari. Farida Tafadulina. Tabriklar qilamiz. Dik teran o'yinga chiqqan bo'lar. Onun Boshqirdistondan kelgan ko'rayotganimiz Boshqirdiston Tatariston xalq Rossiyaning xalq qozongan artisti professor Idris G'aziyev. Tataristonning xalq artisti Tatariston yigiti Gnisler ismidagi Rossiya muzika akademiyasini tamomlab, Moskvada yashovchi talantli shaxslarimizdan birisi, xalqaro konkurslar laureati Oydar Salaxov.
bir dünya. Әлеге юлларны күргәндә әдип, язучы Фаил Шәфигуллин илһам апага багышланган. Аларның һәрберсен тамашачы үзе бер дөнья дип кабул итәрлек дәрәҗәдә башкару артында җырчының тырыш, эслекле, даими хезмәте ята. Büyük şahıslardan örnek alışı Tüben Novgorod егете Марат Яруллинга да ижадында шундай югарылыкларга ирешүен телик. Сәхнәдә Рәшит Вахапов исемендәге Халыкара татар җыры фестивале лауреаты Азат Абитов.
Ozan Habibov.
İlham Uğayyev. Saf ijatın bizge bayrak günü. Bugün kıybulasız tügülmüz. Jırlımları yandırıp durgan halık. Thank you.
Çok yeter. Suyukli jürşimiz İlham Shakirov'ның boshqargan her jiri yetkar. Her jiri vasiyat. Bizim Tatar halkının 20 avrigen ilk şairimiz Abdullah Tokay sizlerle cenab-ı hak çoğalttı iyi yaparlar. Eğer de şu yerine kasımın ahırında sizin yerine yaşayacaksa dünyada bir matur istemek olup kalıyor. Sizlerin sizlerin iyi niyetini Allah'a şükür